Xeyirli gün kollegalar. Biz Tatarstan Respublikасы Турак пунктлары иллюстрацияланган энциклопедиясының бірінші томы шығу оңайынан матбугат конференциясына жиылдық. Һәм безнең кунакларыбыз Гыйләҗев Искәндәр Аязулы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Татар энциклопедиясы һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор Ялалов Фәрит Габделгазиз улы, институтның директор урынбасары, педагогика фәннәре докторы, профессор Айнуддинова Лариса Махмуд кызы, институтның төбәкләрне өйрәнү һәм социомәдәни тикшеренүләр үзәге мөдире, тарих фәннәре кандидаты, доцент Шайдуллин Рафаэль Вали улы, институтның энциклопедистика үзәге мөдире, тарих фәннәре докторы, профессор. Беренче сорау Искәндәр Аязович сезгә. Без инде Бөрөштан институтның былтыргы 2018 елдагы эшчәнлегенә дә бәя биреп китик. Сөйләп китсәгез иде, институтның нинди казанышлары булды былтыр? Һәм төп юнәлешләре нинди булды? Рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, дуслар. 8 февраль көнне барыгызга да билгеле булса, буладыр дип ышанам инде. 8 февраль көнне ул фән көне. Һәм менә шул датаны да исәпкә алып, без Татар информга мөрәҗәгать иттек һәм Татар информга үзебезнең рәхмәтебезне белдерәбез. Монда килеп, бераз сезгә үзебезнең эшчәнлегебез, безнең казанышлар турында сөйләргә мөмкинчелек биргән өчен. Икенче сәбәп, беренчесе гомум сәбәп булса, икенчесе ул менә безнең яңа гына дөнья күргән, татарда әйтәләр бит, табадан яңа төшкән дип әйме, бер басма, аның турында әле коллегаларым тәфсилләбрәк сөйләрләр. Ул Татарстан Республикасы торак пунктларына багышланган энциклопедияның беренче томының чыгуы. Ләкин бүген менә бу киреш сүземдә мин бераз безнең институтның гомум эшчәнлеге һәм аның казанышлары турында әйтергә телим. Чөнки кайвакыт безнең институт турында шундый бер традицион караш бар. Имеш Татар энциклопедиясе институты бары тик татар энциклопедиясын чыгара да, шуның белән аның эшчәнлеге тамамлана дип әйтә. Чыннан да безнең институт моннан 25 ел элек оештырылган институт, заманында менә шундый максат белән оештырылган иде. Татар энциклопедиясын чыгару һәм Татарстанны шулай таныту, шул юл белән әйме. Һәм чыннан да безнең институт бу максатны үтәде, бу максатка иреште. 6 том рус телендә дөнья күрде, анысы барыгызга да билгеледер. Быел без татарча 6-нчы томны тәмамладык һәм ул менә аның беренче 6-нчы том аның 2 өлештән торачак. Аның беренче өлеше инде дөнья күрергә тиеш елыбыз бу елның 2-нче яртысында. Күрәсең, 2-нче өлеше 6-нчы томның киләсе елның башларында дөнья күрер дип ышанабыз. Димәк, шуның белән без бу эшне тәмамладык. Ләкин безнең институт бар тик шушы энциклопедия чыгару белән генә шөгыльләнми, һәм аның белән генә шикләнми. Андый теге гади бер яклы караш булырга тиеш түгел. Безнең институтның вазифасын онытмыйк. Без Татарстан, татар халкы турында мөмкин кадәрле тулы мәгълүмат тарату белән шөгыльләнәбез. Без димәк шактый зур информацион максат куябыз алдыбызга. Татарстан турында, татар халкы турында, аның тарихы, аның икътисади, иҗтимагый тормышы, аның мәдәнияты, аның хәзерге хәле, шулар турында без мөмкин кадәрле күп мәгълүмат туплап, аны таратырга планлаштырабыз, телибез һәм үзебезнең вазифабызны шунда күрәбез. Агарту эше, популярлаштыру эше һәм һичшиксез фәнни нигез белән эшләнгән эш. Һәм менә шушы максаттан чыгып, без соңгы елларда үзебезнең эшчәнлегебезне киңәйтергә тырышабыз. Аны һичшиксез тагын да теге тирәнрәк төрле өлкәләргә кирип китергә тырышабыз. Мәсәлән, мин монда кайбер үзебезнең юнәлешләрне һәм шул юнәлешләр эшләнгән гамәлләребез белән таныштырып узасым килә. Әлбәттә, энциклопедия, төрле тармаклар буенча энциклопедиялар ул безнең зур эшебез. Менә әгәр дә без бүген тәкъдим итәбез икән менә бу торак пунктлар энциклопедиясын, бу инде шундый бер яңа бер юнәлеш дип әйтә алабыз, әйме? Без, мәсәлән,
әле күп соңгы елларда чыгарган энциклопедияларның минемчә бик матуры, бик әле нык яңгыраш тапмаган, ләкин минемчә бик сыйфатлы энциклопедия, ул безнең табигатькә багышланган энциклопедия. Аның турында без инде сөйләгәнебез дә бар, аның турында язмалар да чыкты. Ләкин мин аны тагын кабатлап әйтәм. Менә бу шулай бер зур юнәлеш минемчә, Татарстан экологиясына, Татарстан табигатына, табигый байлыкларына багышланган басма. Бик матур чыккан басма. Әлбәттә, безнең менә шушы юнәлештә тагын зур планнар бар. Менә, мәсәлән, без Татарстан халыкларына багышланган энциклопедияны күрәбез алда. Без күрәбез шулай ук күптән түгел генә, менә сез журналистларга бәлки кызык булыр, шундый килешү төзедек. Журналистлар берлеге белән Татарстан журналистикасы һәм матбугаты энциклопедиясын планлаштырабыз. Ул эш менә минемчә быел, ләкин ул ни басма булмас, кагаз басма булмас, ул электрон басма, электрон вариантта гына булыр дип уйлыйм. Менә шулай ук Татмедиа белән берлектә без инде менә узган елларда чыгардык шундый белешмәләр: Татарская периодическая печать, Казанская периодика. Һәр берсе алар менә бездә тупланган мәгълүматларның байлыгын күрсәтә торган басмалар. Һәм һәр берсе ниндидер юнәлеш өчен файдалы, уйлану өчен, анализ өчен мәгълүмат бирә торган басмалар дип саныйм. Бу безнең энциклопедия. Әлбәттә, анда тагын төрле юнәлешләр турында без уйланабыз. Әлбәттә, менә шушы юнәлештә безнең зур проект, ул шулай әле бүген тәкъдим ителәчәк. Ул Татар электрон энциклопедиясе. Аның турында без шулай бүген тәфсилләбрәк сөйләрбез. Әлбәттә, безнең институтның исемендә төбәкне өйрәнү, русча регионоведение дигән исем бар бит, әйме? Шуңа күрә без әлбәттә төрле төбәкләрдә яшәүче татарларның халәте, тормышы, хәзерге көндәге казанышлары һәм проблемалары белән кызыксынабыз. Менә шундый басмалардан, мәсәлән, менә шундый белешмә, шундый справочник дип әйтегез татарча, әйме? Регионы компактного проживания татар в Российской Федерации. Һәр берсе бик зур эш таләп итә, күз алдына китереп карабыз, күпме мәгълүмат җыярга кирәк. Төрле төбәкләр буенча бөтен статистиканы, бөтен шәхесләрне, ниндидер вакыйгаларны барсын да шунда кертеп, без аларны менә заманында бөтен дөнья татар конгрессының чараларын берсендә тараткан идек. Шулай ул бик матур яңгыраш тапты төрле регионнарда да, әйме? Шулай менә мондый матур басма минемчә дөнья күрде. Татарская деревня, места компактного проживания татар в Среднем Поволжье, ул безнең бер проектларның берсе иде, әйме? Әле күптән түгел генә, 2 ел элек булды инде ул, югалган татар авылларына багышланган басма, исчезнувшие населенные пункты Республики Татарстан. Югалган авыллар. Шулай уйландыра торган тема бит инде, әйме? Шулай итеп, менә бу юнәлештә без зур эш башкарабыз һәм шулай планлаштырабыз. Менә Татарстанның 100 еллыгы якынлаша. Бу чараларда да безнең институт актив катнаша. Менә әле күптән түгел генә дөнья күргән басма Центральный орган государственной власти Республики Татарстан. Без бу юнәлештә шулай тагын 2 басма әзерлибез. Алар быел дөнья күрәчәк бер саның шәхесләргә, сәяси лидерларга, эшмәкәрләргә, ничек дип әйтик инде, политический деятельләр, сәяси эшлеклеләргә багышланган басма. Ул менә шулай ел ахырына дөнья күрде дип санам, энциклопедик басма һәм Татарстанга 100 ел дигән энциклопедия. Ягъни менә шушы 1920 елдан 2020 елга кадәр булган барлык мәгълүматларны без шушы басмага топларга планлаштырабыз. Әлбәттә, безнең әле тагын бик зур юнәлеш ул диаспора тарихы. Төрле илләрдә яшәгән, компакт яшәгән татарларның тарихына һәм халәтенә караган басмалар. Шундыйларның бер мисалын сезгә күрсәтәм. Казакстан татарларына багышланган, шулай ук анысын сез беләсездер. Менә хәзерге вакытта актив рәвештә һәм безнең Татарстан Республикасының күрсәтмәсе һәм ярдәме белән без тагын шундый 2 проектны башлап җибәрдек. Берсенең Үзбәкстан татарларына багышланган, икенчесе Финляндия татарларына багышланган. Безнең инде хәзер Үзбәкстандагы милләттәшләребез һәм коллегаларыбыз, элемтәләребез бар. Финляндиядәге коллегаларыбыз. Без әлбәттә аларны кагаз вариантта гына түгел, электрон вариантта да дөнья күрер дип ышанабыз.
Так, тагын монда нәрсәләрне әйтми калдым. Менә безнең әлбәттә белән мин шундый басманда әйтим, безнең аерым шәхесләребез үз фәнни эшчәнлекләрендә дәвам итәләр. Менә Алтын Урданың юбилейлары турында сүз бара бит, зур эшчәнлек бара. Менә безнең диаспора бүлеге җитәкчесе Булат Хамидуллин Казан ханлыгының Алтын Урдага багышланган шундый бер матур гына китап бастырып чыгарды. Ансы белән дә мактанып була. Безнең чөнки теге уртак эштә бар, күмәкләшеп эшли торган эшләребез дә бар, аерым юнәлешләрдә фәнни казанышларыбыз да бар. Менә шуның белән әлегә мин шикләнәм. Димәк, мин тагын бер кат шуны гына ассызыклап әйтим, бу шушы кереш сүземне тәмамлап, без үзебезнең эшчәнлегебезне мөмкин кадәрлек киң җәелдерергә тырышабыз. Һәм минем уйлавымча, безнең институт республикабызның фән структурасында һичшиксез үз лайыклы зур урынын алып тора, һәм аның зур вазифалары, зур максатлары бар. Һәм мин ышанам, алдагы елларда без тагын сезне барыгызны да, безнең барлык кызыксынучыларыбызны шундый яңа басмалар, яңа казанышлар белән шатландырырбыз дип ышанасым килә. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Рәхмәт. Лариса Махмутовна, бу беренче том белән якыннанрак таныштырып китсәгез иде. Хәерле, мин русча инде сөйлим, потому что безнең рус телендә әзерләгән. Теге елда бүлдереп әйтим инде Лариса Махмутовна. Да, икенче елда безнең уже татар телендә ала бирсә чыгыр. Это беренче том. То есть, ну, без чуарабыз русча телдә, аннары инде делаем перевод, получается. Значит, действительно, за последние 2 года это вторая отраслевая энциклопедия, которую подготовил наш центр. Первая – это вот природа. Действительно, это среди региональных энциклопедий мы единственный, наверное, регион, который имеет такую прекрасную энциклопедию по природе своего региона, очень хорошо иллюстрированную, содержащую уникальные рисунки, содержащую уникальные карты. Природа – это вот 2017-2018 – это первый том населенных пунктов Республики Татарстан. Мы предполагаем, что мы в этом году завершим 2-й том и в следующем году 3-й том. То есть, в принципе, 3-томник будет готов уже к концу 2020 года полностью, мы надеемся. Значит, 1-й том населенных пунктов Республики Татарстан посвящен 14 первым районам. Это все 10 районов на букву А: Агрызский, Азнакаевский, Актанышский, Аксубаевский, Алькеевский, Алексеевский, Апастовский, Арский, Отнинский, Аксубаевский, Бавлинский, на букву Б 4 района у нас: Бавлинский, Балтасинский, Буинский и Бугульминский. То есть вот 14 районов, которые вошли в 1-й том. Значит, здесь у нас система построения такая энциклопедия. Мы решили отказаться от алфавитного принципа, то есть не давать населенные пункты по алфавиту, мы даем их порайонно. То есть чтобы у читателей появилось полное представление о районе, комплексное. Каждый, значит, получается, что построение энциклопедии порайонное. Каждый раздел – это отдельный район, начинается с комплексной статьи о районе, в котором представлена география, очень природа, представлены памятники, представлена история района, административно-территориальное деление и так далее. То есть все, что касается района, его современного состояния, промышленности, образования, культуры. Значит, следующее, после статьи о районе идет статья о районном центре. То же самое по такому же принципу, то есть административно-территориальная история, современное состояние, то же самое по культуре, по образованию, по промышленности. То есть, и после статьи о районном центре по алфавиту идут все населенные пункты, занесенные в реестр. Современный реестр, то есть ныне существующие. Исчезнувшие населенные пункты в данную энциклопедию не входят. То есть мы придерживались именно этого принципа. Далее, значит, вот общий объем – это 14 статей о районных центрах, и получается 1057 населенных пунктов, статей о населенных пунктах у нас. Информация,
представлена в энциклопедии в комплексном справочном виде. Как вы понимаете, объем энциклопедии не позволяет нам писать такие монографические труды о каждом населенном пункте. То есть вообще наш институт придерживается принципа, что мы включаем то, что уже наработано, конечно. То есть мы выявляем что-то новое, да, но мы пытаемся, большую часть опираемся на то, что есть, и пытаемся это все собрать, скомпоновать, систематизировать и уже потом это все представить в едином целом. Поэтому здесь нет таких огромных очерков про каждый населенный пункт. Сегодня вот мы с вами знаем, что есть целые монографические труды, их уже более 1000 о населенных пунктах, которые посвящены отдельным населенным пунктам. У нас, конечно, только выжимка, самая краткая, но настолько емкая, насколько возможно. То есть нигде, ни в каких других изданиях вы этого не найдете. Здесь и географическое положение, и административно-территориальное деление, и геология, и природа, и археология, и историко-культурные природные памятники, сельское хозяйство, промышленность, культура, образование, здравоохранение, динамика численности. Все это по каждому населенному пункту. Работа конкретно вот над данным томом шла 3 года. Мы, конечно, начинали в 2015 году, мы, приступая к работе, опирались на тот труд, который провел коллектив уже с 90-х годов. И надо сказать, что наш институт является пионером в изучении населенных пунктов. Первое издание, которое было выпущено в 1997 году, оно стало опорой для многих именно при составлении истории своих населенных пунктов. Следующий шаг – это многотомная татарская энциклопедия. И вот как раз опираясь на тот огромный труд, который был проведен коллективом института до этого, мы вот смогли в течение 3 лет провести такой достаточно огромный по объему труд. На мой взгляд, достоинством данной энциклопедии является богатая иллюстративная база. В этой энциклопедии более 2500 иллюстраций. То есть мы постарались, вы все знаете, что современные читатели, они не столько воспринимают информацию буквами, сколько иллюстрациями. То есть современная молодежь, она хочет не только видеть цифры, но не только информацию, но она хочет еще и видеть картинку, то есть визуальный ряд, который поясняет то, что написано в книге. Значит, это стало возможно, вот то, что у нас она иллюстрирована, богато иллюстрирована, на мой взгляд, это стало возможно благодаря тем поездкам, то есть мы не просто сидя в помещении писали историю, да, по интернету искали, то есть мы совершили поездки, экспедиции во все 14 районов, которые вошли в первый том, посетили более 350 населенных пунктов. Это вот из 1057, то есть более чем 350 мы были лично сами. То есть мы видели жизнь села так, как она есть, и мы постарались ее показать. То есть это, как сказать, то есть мы работали напрямую с населенными пунктами. Более того, мы на прямой связи находились все время с местными сельскими поселениями, с районными администрациями, с музеями, с школьными музеями. То есть это был коллективный труд, то есть в нем участвовали многие люди. Значит, что представляет из себя иллюстративный материал? Мне бы хотелось тут остановиться немножко, значит, отдельно. Ну, во-первых, мы постарались отразить историко-культурные объекты, то есть объекты культурного наследия, которые сохранились и которые есть еще в населенных пунктах. То есть мы постарались их отразить в том виде, в котором они на сегодняшний день есть. И действительно, просто мы не всегда представляем, насколько богата сельская местность, насколько много сохранилось на местах и насколько много еще можно было бы сохранить. То есть, вот, думаю, как раз есть необходимость того, чтобы это люди увидели, чтобы у них возник интерес к их сохранению. В книге, например, представлены такие уникальные памятники, как купеческий дом Валиулы Бакирова в Большом Мингере, усадьба помещика Дмитриева в селе Петровка. Здесь, значит, уникальный комплекс Ишбобье, село в Агрызском районе, да, то есть где сохранились и медресе, и личный дом, в котором жила семья Буби, и мечеть, и купеческий дом. Более того, мы постарались, чтобы читатель
получил не только представление о том, что сохранилось, но и о том, что было. То есть где-то мы представили старые фотографии, на которых изображены вот те самые памятники, которые еще пропали в недавнем времени. В ходе поездок мы, например, обнаружили такой памятник, как мост XVIII века. Хотелось бы отметить, что не все памятники, которые вот вошли в нашу книгу, они есть, например, в своде памятников, в реестре свода памятников, который на сегодняшний день существует. То есть в ходе поездок мы выявили достаточно много памятников, которых нет и не было в своде, в реестре современных. Захоронения малоизвестные на сегодняшний день. Например, в Алексеевском районе нами было обнаружено захоронение князей Чагатаева-Саконских, которые являются прямыми потомками Чингисхана, ведут свой род от Чингисхана. Или, например, в том же самом Алексеевском районе мы нашли захоронение участника Бородинского сражения, генерал-майора Бахметьева. Их фотографии, их портреты, кстати, портрет Бахметьева мы тоже включили в нашу энциклопедию, несмотря на то, что он не уроженец, но в любом случае. Значит, информация о краеведческих музеях, в том числе о школьных музеях. Где была возможность, мы представили, опять же, иллюстративно, что у них представлено внутри. Объекты культуры, образования, спорта, здравоохранения. В этой книге есть еще и памятники природы. То, что мы считаем, что это тоже очень правильно с нашей стороны. Очень много иллюстраций по святым местам. У нас в Татарстане очень много святых мест, причем мы о них даже не подозреваем о том, что, вот, например, очень многие из нас ездят в Беляр. Это при том, что у нас прямо под Казанью, недалеко от деревни Айшияс, в Админском районе, есть почти такое же место. То есть, где есть и кладбище святых, и святой родник. Но это место мало кому известно. Вот мы надеемся, что наша книга позволит в том числе узнать о таких местах большему количеству человек. В нашей книге часть, это не основная наша была идея, конечно, но в любом случае наша энциклопедия персонифицированная. То есть то есть это не просто населенные пункты, это населенные пункты в связи с людьми, которые там родились или которые какой-то вклад внесли. То есть мы постарались в нашу энциклопедию включить известных уроженцев. Хочу сразу сказать, что здесь, наверное, не будет без казусов. Да? То есть мы не ставили целью отразить полную биографию уроженцев. Мы давали только небольшие дефиниции, чтобы люди просто узнавали этих людей и понимали, кто они такие. У нас, например, в процессе поездок выяснялись такие вещи. Вот Галиаскар Камал. Все мы говорим, что он родился в Казани. А при поездке в Варский район, в селе Секиртан, мы, например, обнаружили дом, на котором была памятная доска. Ну, установлена она, конечно, так спонтанно, но в любом случае памятная доска, на которой было написано: на этом месте стоял дом, в котором родился Галиаскар Камал. То есть вот, пожалуйста, и мы это постарались тоже отразить. У нас такие вещи тоже отражены в нашей энциклопедии. В общем объеме, в будущем, вот когда выйдет 3 тома, у нас будет информация о 43 районах, о 23 городах, 18 поселках городского типа и 33 076 сельских населенных пунктов. Но это, опять же, данные на 2017 год. То есть мы исходим из того, какие пункты включены в реестр. То есть если их исключат, значит мы исключим их из энциклопедии. Рахмат. Фарид Абдулгазизович, мына хәзер бит инде күпчелек кеше интернеттан карый, шул сәбәпле менә сез күрсәтеп китсәгез иде институтның сайтын, ничек ул эшли? Ничек табарга, ничек эзләргә мәгълүматны? Мин татар телендә дә, рус телендә дә сөйләрмен инде, чөнки информатика белән бәйле бу сайт, информатикадагы күп терминнар тәрҗемә ителмәгәннәр, шуңа күрә сез аптырамагыз. Мин татарчадан русчага шулай күчеп сөйләрмен. Без 18-нче елның ахырында, декабрь ахырында менә татар энциклопедиясының онлайн вариантын интернетка җибәрдек. Менә бу безнең өчен бу булды инде шундый вакыйга. Бу интернетка җибәрү безнең әле бу эшнең башлануы гына.
Менә татар энциклопедиясын 25 ел эчендә 100-дән артык составтагы фәнни эшчәнлекләр ясадылар бит инде. Бу онлайн энциклопедиясын ясау ул инде икенче төрле. Ул китап чыгару белән аны чагыштырып булмый. Разработка состоит как бы из двух частей. Первая часть, она называется контентная, где текстовая часть, где изображение, где MIDI-ресурсы. А вторая часть – это программная часть. Вот эти две разработки, они выполняются одновременно для того, чтобы интернет-ресурс не просто висел как планшет или как стенд, он должен все время меняться. По закону информатики та информация, она всплывает в самый верх, который больше всего обращается. Чем меньше обращаются люди, тем эта информация второй план, третий план, 10-й и оседает. Поэтому с самого начала мы, для того, чтобы такого не было, изучили, конечно, опыт западных стран. Самые первые онлайн-энциклопедии появилась, конечно, это Британика. Это Соединенные Штаты Америки и Англия совместными усилиями сделали такую онлайн-энциклопедию «Британика». Изучили опыт работы Британики. Немецкая энциклопедия «Брюггаус», французская универсальная энциклопедия, шведская энциклопедия, датская энциклопедия. Вот. Изучили зарубежный опыт, изучили опыт, российский опыт. В России самая большая энциклопедия – это большая российская энциклопедия. Эта энциклопедия тоже сегодня коллектив работает над тем, чтобы энциклопедию перевести в электронный вид. Но электронный вид бывает в самых разных формах. Первая форма – это, вы все знаете, что энциклопедии даже в компакт-дисках выпускали. Такие компакт-диски у нас есть. Это время прошло, да. И сейчас энциклопедия должна находиться в интернете. И самый первый такой принцип – это принцип доступности. Эта энциклопедия, она доступна 24 часа в сутки. Она доступна с любого устройства. Вы знаете, очень много устройств. Это компьютер, это планшетники, это телефон. Эта энциклопедия доступна в любой точке мира, где только есть интернет. Мне чисто случайно вот так совпало, что в конце декабря я отдыхал в Вьетнаме, и, находясь в Вьетнаме, я на своем телефоне открыл энциклопедию. Она на двух языках, на русском и на татарском языке. Мне было это очень так радостно. Теперь, вот второй принцип, конечно, энциклопедия – это как-то есть такое высказывание о том, что это территория достоверного знания. Здесь свободные, конечно, в интернете есть свободные энциклопедии, которые авторы составляют сами. Таким относится Википедия. Но наша онлайн-энциклопедия – это энциклопедия, которая основана на достоверных источниках. Вот первый этап идет загрузки нашего контента, то есть статей. На сегодняшний день более 1000 статей на русском, 1000 статей на татарском языке. И вот этот ресурс сегодня находится в стадии разработки. Теперь, наверное, чтобы более к нашей энциклопедии, давайте вот обратимся. Здесь у нас есть самое здесь такое центральное место, это, конечно, наш логотип. Вот он, логотип. Татарика. Почему татарика? Вот это слово, оно пишется и на английском языке также, и на татарском языке также, и на каком бы языке ни писали, вот это слово выходит. И у нас
электронный адрес или доменный адрес tatarika.org. Дальше это вот наш логотип. Дальше вот слева это наши разделы. Здесь есть хронограф. Этот хронограф, вот он работает. Здесь есть у нас по алфавиту можно найти статьи. Здесь вот все написано, я перечислять не буду. И наш портал состоит из двух частей. Вот это левая часть, это статичная, она неподвижная. А правая часть, она подвижная, она динамичная. И вот такая была концепция. Эту концепцию мы утвердили и приняли вот такую концепцию. Теперь вот здесь у нас два языка. На двух языках можно перейти на татарский язык. Переходим, и вся информация мы уже получаем на татарском языке. Вот. Дальше. Есть статичные части. Вот здесь главное төп мәкалә дип язылган. Монда иң төп мәкалә куела. Ул мәкалә ул үзгәреп тора. Бүгенге көндә ул мәкалә институтның ничә ел буена менә шушы энциклопедияны китап формасындагы итеп эшләүгә багышланган. Һәм монда никадәр кеше катнашкан бу энциклопедияны вакытында. Менә монда интернетның тизлеге түбән, конечно. Ул менә шулай әкрен-әкрен генә ача, ә интернетның скоросты югары булган чагында ул аны моментально ача. Менә кире кайтырга теләсәк, кире басабыз да шунда, менә бу логотипка ел тагын кире элекке хәленә кайта. Менә элекке хәленә кайтты. Монда хронограф, менә монда язылган сайт находится в стадии тестовом режиме. Менә хронографта анда мисал өчен февраль айында нинди вакыйгалар бар, нинди шәхесләр бар. Менә монда тора Кайым Насури 2 февральдә туган, Галимҗан Баруди, бер айлык монда нинди кешеләр бар, шуларның Шаляпин менә монда күреп торасыз. Газ Хакый, Муса Җәлил. Фәрит Абдулгазизович, безнең укучылар алар үзләре танышырлар. Сез без бүтән спикерларга күчик, сез рөхсәт итсәгез. Мен инде бер-ике сүз белән әйтеп торам, чөнки чынлап та онлайн энциклопедияны аны менә бер ничә минут эчендә генә сөйләп битереп булмый. Монда кирип китәсең икән. Мисал өчен генә менә күрсәтим инде, чөнки ул аны күрсәтмәсәк, менә халыклар, менә басты халыкларга. О Казан татарлары, моңа басабыз. Хәзер монда скорость түбән. Менә татар, Казан татар, монда фотографиялар, монда җырлар. Менә тизлеге җитәме? Менә бу монда несовершенство, конечно. Монда әле сезнең базада скорость түбән. Аннан соң звукны менә бергә Моны тыңласаң иреп китәсең инде. Шулай итеп хәзер Шамил Әхмәтҗанов җырлый. Хәзер монда безнең менә хәрәкәттә торган өлешкә керәбез. Менә 20-нчы гасыр видеокадрларда. Менә монда мисал өчен ачабыз. Әгәр дә скорость җитсә 98 ел, моннан 21 ел элек булган хәл, карыйсың, без аны күрдек, но хәзер аны тагын күреп бик шатлыклы, шундый шатлык тудыра инде. Но скорость җитми, конечно, монда. Но хәзер ача ул аны. Хәзер Черномырдин сүз бирә Шәймиевка. Шәймиев чыгыш ясый. Черномырдин, Ельцин утра, Шәймиев утра. Хәзер менә тиз генә реагировать итми, конечно, монда скорость җитми.
Татарның ашлары, татарлар турында, безнең партнерлар, монда Казан Кремльдәге музей безнең белән договор нигезендә безгә материаллар бирә, ресурсларны бирә. Монда шушы менә күреп торасыз, монда фильмнар менә монда. Менә Дәртмән алтыннары. Ул озак эшләр инде. Менә яран күчәбез дальше. Шулай итеп, мин инде түгәрәклем. Бу онлайн энциклопедияны эшләү ул бер ел эчендә генә булмаячак, ул күп еллар буена булачак. Безнең принцип куелган икесендә бер үк вакытта, татар телендә дә, рус телендә дә программное обеспечение шунда эшләнгән, икесендә бергә без загружать итәбез, медиа ресурсларны загружать итәбез, эшләй итеп біз создаем контент. Монда кіріп кетсәң, моны карап, моннан чыга алмый торган булырга тиеш. Шулай булган чагында ул поисковикларның иң югарысында торачак. Һәм моны татар халкы нинди генә илдә яшәсә дә, кайда гына булса да, ул аны карый ала, укый ала, тыңлый ала. Вот. Бу инде менә татар халкының стратегиясын төзү бара бит инде. Менә шушы онлайн энциклопедия bütün dünyada булган татарларны аралашу өчен дә ортак площадка, онлайн площадка булып тора ала. Бу безнең татар халкын берләштерә ала. Менә шундый әйбер бу онлайн энциклопедия. Рахмат. Рафаэль Валерьевич, сез дә әйтеп китсәгез иде, быел нинди энциклопедияләр көтле? Искәндәр Язович әйтте инде өлешчә. Әлбәттә әйтеп китәм. Мин мөхтәрәм коллегалар, дуслар, үземнең сүземне башлап җибәрәсем килә. Зур вакыйгадан быел 4 майда безнең энциклопедия институтына 25 ел тула. Шулай әйтеп китәсем килә, энциклопедиястен программа кабул итүгә 30 ел була. Быел 6 сентябрьдә Усманов тарафынан карарга кул куелды. Ул инде татар совет энциклопедиясын төзү турында. Менә ничә ел инде 30 ел үтте инде карар кабул итүгә, 25 ел үтте безнең институт булуга. Менә шул елларда әйтеп киттеләр, бик күп хезмәтләр дөнья күрде. Энциклопедик, белешмәлек, энциклопедия хезмәтләр, бик күп белешмәлекләр дөнья күрде. Әлбәттә безнең планнарыбыз зур. Менә шул әйтелмәгән планнар арасында без менә хәзер Казан энциклопедиясендә эшлибез. Аның лөгатьлеге инде 14 елда дөнья күргән иде. Быел әлбәттә чыгарга омтылабыз шул энциклопедияны түгел. Казанга багышланган беренче белешмәлек, ул белешмәлеккә керергә тиешләр. Шундый мәгълүматлар беренчедән тарихи бистәләр, Казан эчендә булган тарихи бистәләр, авыллар, парклар, кайбер микрорайоннар, районнар. Ул менә бу белешмәлек 2 кисәктән тора. Быел беренче кисәген эшләп бетердек. Басмага бирсәк, киләсе елга әлбәттә икенче кисәге дөнья күрде буйлыбыз. Шулай без эшлибез Татарстан халыклары буенча. Аның да былтыр без аның лөгатьлеген әзерләдек, басмага бирдек, ул тиздән дөнья күрергә тиеш. Түгәрәк стәл үткәрдек бу мәсьәлә буенча. Шул ук вакытта без кичкенә генә белешмәлек әзерләдек. Бу белешмәлеккә керә Татарстанда булган үзешчән коллективлар, беренче чиратта инде халык исеме йөрткән, народные коллективы. Шунда исемне йөрткәнне кертәбез. Ул менә басма 300 биттән артык. Бит Татарстанда бик күп үзешчән коллективлар, хореография, фольклор, җыр, музыка коллективлары, татар һәм башка халыклар бай. Алар вакытта балалар, төрле оешмалар, төрле коллективлар, төрле эшләр башкарырга.
Daha нәрсе әйтеп китәсем килә, әлбәттә инде быел без татар томының татар телендәге программасын тәмамларга тиешбез. Әйтеп китәргә бу беренче татар телендә, ана телебездә татар энциклопедиясының беренче томы 2008 елда дөнья күрде. 10 ел. Без әлбәттә аны быел бетерергә тиеш идек, ләкин безнең 6-нчы томыбыз бик зур булды. Анарга бик калын булды. 1000-нән артык мәкалә анда. Шуның өчен без 1000-нән артык бит булды. Шуның өчен без бер томга сыйдыра алмадык. Шуның өчен бу татар телендә чыккан, ана телебездә чыккан энциклопедия икелешкә, ике кисәккә бүлергә мәҗбүр булдык. Моның беренче кисәге эшләнгән, хәзер тандыр китеп утырабыз, икенче кисәгенең дә төбелеш эшләнеп биткән. Анда инде киңәйтү өчен чөнки бит инде күпме 10 ел вакыт үтте, 10 ел вакыт içində бик күп кеше доктор дәрәҗәсе алды, профессор дәрәҗәсе алды, һәм шулай ук төрле мактаулы исемнәр алды, зур вазифаларга верилде. Менә аларны да кыска булса да истәмәл эшендә кертергә булдык. Шулай инде ул энциклопедияның тагы бер авыр эше бар. Менә исемнәр күрсәткечен, исемлеген төзергә моның да эшен тәмамлабыз инде. Менә Алла бирсә, әгәр безнең милләтендә чыгардың да энциклопедияны бастырдың дип әйтеп булмый. Чөнки иң беренче язасың, аннары акча сорыйсың, аннан тендер китәсең. Әле тендерны кем ота? Анналар белән эшлисең. Әлбәттә безнең планнар зур. Менә әйтеп аның турында әйтте инде Искәндәр Аязович, рәхмәт. Әйткән бер әйтергә, менә әле безнең директор әйткән иде, юкка чыккан авыллар турында без заманда мәгълүмат китапчык белешмәлек ясаган идек. Менә аны яңадан без бастырырга уйладык. Стәп, чөнки аннан соң тагы бер дистәләгән авыл юкка чыкты. Әле без 20-21 чыгарган тагы бер дистәләгән авыл юкка чыгарды. Куркам. Рәхмәт. Рәхмәт. Сорауларга көчик. Кемнәрнең сораулары бар? Әйе. Мына бүген тәкъдим ителгән энциклопедиясының электрон варианты буламы качан көтәргә? Сайтта. Без инде хәзер электрон энциклопедиясын айрым аның вариантын PDF форматында да ниде дә чыгармаска дип уйлаган идек. Без аны планлаштырабыз, шушы үзебезнең электрон энциклопедиясы эченә кертергә бөтен мәгълүматларны русчасын һәм татарчасын. Ягъни бу электрон вариантта булмаячак, аның мәгълүматлары керәчәк электрон энциклопедия. Онлайн энциклопедияга. Рәхмәт. Тагын бармы? Я дополню по поводу электронного варианта. У нас просто параллельно идет работа, вот Академия наук сейчас создает геопортал, и в геопортале в электронном виде, в принципе, можно будет все найти. С картами геопортал будет содержать все карты, в том числе 19 века, и населенные пункты, например, которые 19 век, вы даже сможете увидеть на картах 19 века по тем этим. То есть будет в электронном виде. Рахмат, Шират Тагысру. Добрый день, Александра Давыдова. У меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, какое количество экземпляров печатных выпущено энциклопедии и где они доступны? Только в библиотеках можно, например, найти или можно где-то приобрести в магазине? Микрофон, Искандер Аязович. Проект издания, да? Это тираж этого издания 2000 экземпляров. Значит, вот это для нас очень всегда болезненный вопрос, как его распространять. Мы не коммерческое учреждение, мы обособленное научное подразделение Академии наук Республики Татарстан, мы не занимаемся продажами. Поэтому, скорее всего, путь будет такой для нас, для всех извилистый. Мы будем эту книгу раздавать во время научных конференций, мы ее будем распределять по районам, мы планируем организовать такие же презентации во всех районах, которые мы будем отдельно это все планировать, эти поездки и презентации. Вероятнее всего, скажем, приезжаем мы в Балтаси, привозим с собой энное количество, раздаем по школам и библиотекам. Только такой путь, скорее всего. А так, чтобы организована продажа в магазинах, к сожалению, тираж небольшой, а может и к счастью, да, что
с этим коммерческим сюжетом не приходится сталкиваться. Но в любом случае, конечно, хотелось бы, чтобы это, например, эти книги были в каждой библиотеке, в каждой школе, например, да, или, вот, скажем, вот «Природа», это же такое прекрасное издание, и мы тоже очень хотели, чтобы энциклопедия природы была в каждой школе Республики Татарстан. Чтобы любой человек, хотя я понимаю, конечно, что все, технологии, интернет, все можно найти онлайн, но в любом случае бумажные издания своей актуальности пока еще не потеряли. Спасибо. Они будут в Национальной библиотеке Республики Татарстан и библиотеке Казанского федерального университета. А вот если кто-то желает приобрести, он может как-то приобрести вот эти другие энциклопедии? Журналистам уже сегодня раздали. Вот, желающие. Вы получили экземпляр, кстати? Ну вот подойдете, получите. Понятно. Вопросы и сұрауларыңыз бар ма? Экономическое примещание межевой книги деген қызмет бар. Россия бұрынғы дәулет архивында сақлана енді. Оның көшірмесі бізге қайтып жетті ме екен? Бик мына керекті қызмет бит ул. Бик орынлы сұрау эми. Біз анысы үшін жауап бермейміз, әлбәттә. Экономическое примечание генерального межевания, мен ялгышмасам, аның мәгълүматлары безнең архивка өлешчә кайтарылды. Бер тулысынча микән әйтә алмыйм. Заманда мин фондта үзем эшләгән идем. Шуңа күрә минем өчен бик чыннан да бик әһәмиятле фонд булды заманында. Ләкин аның хәзерге көндә Казанга кайтылуы, кайтмауы миңа билгесез кызганычка күрше. Тулысынча. Рахмат. Гүлназ. Һәм сездән сұрайсы келгән менә бу сайт турында күпме кулланучы керә, андый мәгълүматлар бармы? Ни дәрәҗәдә ул ничә укучы карый? Уртача күпме мәкаләне карый бар? Бу сайтта статистика алып барылачак. Әлеге көндә статистика алып барылмый, чөнки әле бара бу сайтны тулыландыру. Шуңа күрә анда регистрация булачак. Ул сайтка кирүчеләрне белән безнең интерактив аралашуда булачак. Мөрәҗәгать итәргә дә булачак. Менә шундый безнең бу стадияда әле без алып бармыйбыз. Безнең Бір үстеме. Жәмәгать, сіз аны дөрес аңлагыз. Бу безнең сайт әлегә беренче адым дип әйтергә мөмкин. Бу әле әзер тулысынча 100% әзер проект түгел. Шуңа күрә бу менә технологик яктан без менә шундый юнәлештә хәзер хәрәкәт итәбез һәм әкренләп аны туландырабыз. Анда онытмагыз, ул бит әле технологиялар төрле мөмкинлекләр бирәләр. Медиа файлар, аудио файлар. Монда әле автор хукугы дигән нәрсә бик катлаулы бер нәрсә булып чыкты безнең өчен, әйме? Чөнки менә фотоларны бирәбез, видеоны бирәбез, кемнеңдер хукугы бар бит ул ниләргә, ул материалларга. Без аларга тиеш. Шуңа күрә аның катлаулы яклары бар, ләкин менә хәзерге көндә бу мөмкинчелекләрдән файдаланып без аны тизрәк арада мөмкин кадәр тизрәк арада туландырырга тырышабыз. Юлот варианты дип әйтеп бул. Иң популяр сораштыруларның да икәнен әйтә аласызмы? Андый мәгълүмат юкмы сайтта? Юк, булачак. Аңлашылды. Сорауларыгыз бармы? Менә минем үземнең бер соравым бар иде, бәлки бу энциклопедиягә кагылышлы да түгелдер. Менә безнең бит инде күп торак пунктлар, алар рус һәм татар телләрендә төрлечә яңгырый. Мәсәлән, шул ук Балташ, сез телгә алдыгыз Балтаси. Менә бу уңайдан аларны нидә булса карар кабул итеп буламы? Мәсәлән, үз атамаларын кайтару буенча. Башкортстанда Балташ районы Балташ-Шевский район дип биртелә. Татарстанда Балташ районы Балтасинский дип биртелә. Ул инде тел белән бәйле Искәндәр бәлки әйтерсез аңасыз. В энциклопедии принцип, утвержденный в государственном реестре. То есть есть постановление Верховного государственного совета Республики Татарстан, которое утверждает название населенных пунктов на русском и татарском языке. И они здесь есть и на русском, и на татарском. Именно утвержденные. Чөнки төрле әйтелеш бар бит кайбер торак пунктлар хакында. Ну, монда ниндер уртак позиция буларга тиеш. Чөнки чыннан да авылларның беренчедән тарихи исемнәре бар, ниндидер бронзада калган, мәсәлән, 18нче йөздә бөтенләй башка исем йөрткән, мәсәлән. Аннан соң да әлләнди үзгәрешләр була. Әлләнди курьезлар килеп чыга, күн авылын кон дип тәрҗемә итә ул да бит инде уйлап карасаң бер гаҗәп нәрсә инде. Яки әлләнди
татарча яңгырашы матур түгел, русчасы матур түгел, әллә инде кыйынлыклар килеп чыган. Әлбәттә, ул нидер уртак позициялар ди. Шул безнең генә нибез түгел. Конский сельсовет хабара. Ну, Чупрали районда убей бар, убей. Сұрауларыңыз болмаса, біз микрофонға сұрау болса, рахмет етіңіз. Гүлназ, Да, мен шул сұрауны давам етем. Башқұртстанда мына бірнеше ел элек, онда да шундай қызық нелер келіп шыққан, мәселен, Тупой ауылы Тупеево деп жазып қойғандар өріше. Бірнеше ел элек онда карар шықты, тәржеме етмәскә, мына Тупой екен, урысчада Тупой кала. Татарстанда мына шуны кертер өчен нәрсә кирәк, ул кабинет министров карарымы, инициатива белән чыгарга кирәкме? Инициативу надо, да. То есть мы вот периодически с Искандером Аязовичем делаем как раз вот справки для Государственного совета Республики Татарстан, через который, то есть только постановлением Государственного совета можно переименовать. Нужно снизу собирать вот как раз подписи, потом выйти с заявлением и так далее. То есть процедура достаточно длительная, но можно. Сұрауларыңыз болса, микрофонға бересіздер. Біздің сұраулар болмаса, матбуғат конференциясын төгәлейміз. Барыңызға да рахмет. Сау болыңыз.